Өфілі Milli Muzika Koralında Университетінің бірінші қала конкурсы өтті. Сара Әлхәмис Қожин исеміндегі 9-сы балалар музыка мәктәбінде ойыштырылды. Хауымығыз, эфирда интервью тапшырығы студиялы Гүлсіме Эштанова. Программаның қонағы Әлхәмис Қожин исеміндегі балалар музыка мәктәбі директоры, Башқұртстандан атқаланған мәдәниет хезмәткәре Әхият Ғайтбаев. Әхият Ғайтбаевич, хауымығыз. Хауымығыз. Шулай итеп, Milli Muzika Koralında университетның бірінші қала конкурсы, бuna ул Сараның нинде ниеттән ойыштырылуы, нинде мақсаттан ойыштырылуы хакында һөйләгәгез. Мәгълүм булуынса, быелгы ел 2021 ел Бөтен дөнья башкортлары курултайы конгрессы тарафынан тарих елы дип игълан ителде. Шул яһәттән безнең менә Өфе каласы башкортлары курултайы инде һәрбер 7 районда үзенең сараларын үткәрергә ендик. Һәм менә без инде Әлхәмис Қожин исемендәге балалар сәнгать мәктәбендә шул балаларның башкорт музыка коралдары конкурсын үткәрергә булдык. Без менә бу конкурста инде Курай, кылкубыз, башкорт думбыраһы һәм дә менә шул инструментлардан торган ансамбльләр уйнарга тиешле положение буенча. Барлыгы без әлбәттә тәүдә куркып та куйгайнык инде. Катнашучылар булырмы тәйпме? Катнашучылар булырмы? Булырын беләйник инде. 20 заявка булыр микән, 25 булыр микән дип. Менә һуңгы көнгә тиклем менә йыйдык 118 заявка. Әзерлеккә күпме вакыт бирелгән? Әзерлеккә барыһы ай ярым вакыт бирелгән. Ну, менә ансамбльләрдә бит инде һәрбер ансамбльдә 12-15 бала. Менә шулай итеп, катнашучылар 200-гә барып җитте. Дөйем ханы 200-дән ашу булды. Дөйем ханы, әйе. Ну, без алдан әзерлек безнең булды, һәйбәт булды. Әлбәттә мин теге үземнең ярдәмчыларга зур рәхмәтлемен. Каршы алучыларга, үзебезнең укытучыларга. Бұл конкурстың енді тағы айырым рәхмәт әйтеп үткім келе. Юлай иш болды Улы Гайнетдиновқа. Біз біләбіз, Башқұртстанның халық артисі, Салауат Юлаев исемендәге премия лауреаты, біздің ардақлы шәхесебез. Ол мына шул конкурстың жюриінің рәисе булырга үзенең ризалыгын берді. Һәм дә инде біз сакырдык сәнгать институты укытучыларын, мына шу студентларды, яшьләрде мына шул башкорт халык музыка коралдарына өйрәтүче укытучыларды. Демәк, улар баһаланы, укытучылар баһаланы. Улар баһаланы. Мына анда профессор Фирдус Шарафуллин, әйтәйек, Сабир Абхалимов, доценттар, Венер Елкыбаев, мына шундай абруйлы укытучылар мына шул баһаланалар инде. Катнашучыларга килгәндә 200-гә якын кеше катнашты дисегез, улар өчен ниндидер яшь сикләүләре булгайнымы? Яшь сикләүләре положение буенча әлбәттә бар. Мына без бөтен мына шул 7 яшьтән 17 яшькә тиклем балаларды шул ахват дип әйтәйек яһанык. Беренче инде теге бәләкәй группа, алар 7 яшьтән 11 яшькә тиклем булса, олы группага инде 11 яшьтән 17 яшькә тиклем керде. Ансамбльләрдә андай сикләүләр булманы. Һәм нинди номинациялар буенча баһаланалар? Бuna курайсылар беренче, икенче, өченче урын, шуннан соң инде кылкубыз, шулай ук беренче, икенче, өченче һәм дә башкорт думбыра, шулай ук и ансамбльләр. Һәр береһе менә шул беренче, икенче, өченче урын бирелде һәм дә курайсылардан гран-при. Уларга, катнашучыларга карата яшь сикләүләреннән тыш ниндидер талаптар бар инеме? Теге яки был музыкаль әсәрдә уйнап мотлак ишеттерергә дигән. Икешәр көй уйнайлар инде һәм дә башкорт тарихи елы буларак һәрбер көйдең курайсылар тарихын һөйләргә тиешләр инде. Менә шул Нисек укучылар һәдән шанста акланымы, һөйләй алдылармы тарихта? Шанста акланулар. Мин был конкурсты менә шул үткәргә янып киткәс тә уйлагайным инде. Әйтеп үттем бит инде, күпме бала килер икән дип. Менә
алар күп микән, аз микән дип беләләр микән үзләренең тарихтарын дип, шуны куандырды. Менә Юлай Ишбулдович әйтүенсә, менә Өфе балалары, башка район балалары бер дә кәм түгел, әмма ләкин менә үзләренең шул тарихты белүләре менән, үзләренең укытучылары, талантлы укытучылары менән, үзләренең талантлары менән әдрәк кенә районнарга караганда аерылып тора дип әйтте Юлай Ишбулдович. Һәм ысынлап та шулайдыр дип уйлыйм. Бына һәргә 200 кеше катнашкан һәм бары тик Өфе каласы өчен генә оештырганһыгыз. Киләсәктә был конкурстың сиктәрен киңәйтү нияте юкмы? Бәлки Өфе өлкәсендәге башка шулай ук көчле музыкаль мәктәптәр бар башка районнарда? Без кала конкурсы дип игълан иткәнек бит инде. Әмма ләкин менә бик куандырды, Шамун бистәһеннән безгә шалтыраттылар. Үзләренең теге шунда катнашу теләген белдерделәр. Без куаныч белән каршы алдык аларны. Бу инде Өфе районы килеп сыга. Өфе районыннан килеп сыгашан. Иглин сәнгать мәктәбе, Иглин районыннан үзләренең заявкаларын җибәрделәр. Без сын күңелдән аларны кабул иттек һәм яйлап Өфе кала конкурсы менә уже быел беренчесендә үк уже кала республика кимәлендә барып күтәрелеп китте. Шулай итеп, конкурс үтеп китте һәм ул Әлхәмис Хужин исемендәге балалар музыка мәктәбендә үтте. Балалар музыка мәктәбенең үзенә килгәндә, ул да еңһәҙганып эшләй һәм Башҡортостан мәғариф йылларының бере һанала. Күптән түгел һеҙ яңы бинага күстегеҙ, шулай бит. Был бына ошондай яңы бинага күсеү ул укучыларга ниндәй йүнәлештәрдә белем бирү мөмкинлеге бирде? Ысынлап та шулай, менә 20-нче елда без яңы мәктәпкә күстек. Ондай мәктәптәр әлегә юк әле, менә килеп киткәндәр инде Илеш районыннан, Иглин районыннан ошондай ук мәктәпте төзергә дип, әлеге вакытта был мәктәп дөньяла дип әйтәйек берәү генә, ул 1500 квадрат метр тәшкил итә. Был мәктәп күскәс без 21-нче елда быга тиклем ул балалар музыка мәктәбе дип һанала иде. Хәзер балалар сәнгать мәктәбе Әлхәмис Хужин исемендәге дип һанала. Без монда хореография классын асып җибәрдек. Рәссам классын асып җибәрдек. Киләсәктә менә башка театр бүлеген, башка бүлектәрдә шул сәнгать мәктәбенә ярашлы итеп асырга уйлайбыз инде. Бұл мәктәп, біздің мәктәп 1966 елдың майында асылған. Демәк, 55 ел була. Быел безнең юбилей елы 55 ел. Без аны декабрь айдарында, Алла бирһә, матур үзебезнең мәктәптә, үзебезнең концерт залында үткәрәсәк бит. Үзегезнең тәрбияләнүчеләрегез менә шулай. Үзебезнең тәрбияләнүчеләр менән. Балаларды без 6 бүлектә, 16 музыка коралында өйрәтәбез. Шул әйтеп үттем бит инде, баягы ага килеп кушылды, хәзер инде баягы нидәр. Сәнгатьнең башка төрдә башка төрдәре хореография, ничек һеҙ мәктәпкә эләгергә, укучыларҙы нисек кабул итәһегеҙ? Безнең кабул итү комиссия эште башланы. Менә бер адна самаһы безнең кабул итү комиссияһы, безнең файлда урын алган, ата-әсәләр киләләр, менә шунда язылалар. Өфенең кайһы районнарынан киләләр һәргә? Өфенең бөтен районнарынан да бар дип әйтһәм, хата булмас, чөнки безгә менә Черниковка ягыннан хатта килеп, әйтәләр, укыйлар, безнең укытучылар көсле, бездә 4 Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре эшләй, бер укытучыбыз Рәсәйнең атказанган мәдәният хезмәткәре, Башкортстанның атказанган артисты дигән бер укытучыбыз бар, 25 укытучы югары квалификация категорияһен йөртә, калган 10 беренче квалификация категорияһен йөртә. Инструментларга килгәндә инде без быел пандемияга карамастан Япониянан бер рояль кайтардык. Аның хакы 4 миллиондан ашыу. Ул безнең шулай ук республикалар бердән-бердер әле. Мәктәпләрдә бердән-бер. Һәм дә 13 шул Кавай фирмаһынан пианиналар кайтардык. Шуннан һуң инде башкорт халык инструменттары, былай халык инструменттарын һатып алдык. Бөтәһе 17 миллиондан ашыу акса түктек. Бәхетле укучылар укый дип әйтергә мөмкин. Ысынлап та шулай.
Мына теге мебель, оборудование дип әйтәйгәндә русалап, анда 15 миллион. Гомумән 21 елның башынан алып яй уртаһына тиклем без 33 миллиондан ашу акса үзләштерелде. Бына заманса карамалдарга килгәндә бүген музыкалашулар яңа технологиялар кулланыла бит. Улар ничек үзләштереләме? Безнең мәктәптә компьютер класслары 2. Без 32 компьютер балаларга һатып алдык. Һәм бүтән компьютерларлы классларга бүлеп чыктык. Безнең мәктәптә 10 интерактив такта. Мына шулай булгастың инде, мына үзегез күреп торагыз, инде яһазландырылган безнең мәктәп. Шуның художниклар өчен, рәссам бүлеге өчен теге гончарный кругтар, шуннан соң инде теге мейстер, ягъни укучылар өчен барлык шартлар булдырылган дип әйтә алабыз. Һәм дә гипсовый ниләр инде 750 меңлек гипсовый фигуралар. Мына шулар балалар шуларга карап сурәтләр төшерү. Тимәк, укучыларыгызның уңышлары да байтак кына. Халык ара кимәлгә сыгалармы? Халык ара кимәлдә мына әле генә данныйлардан мына быелгы уку елында гына 550 бала бүтән Россия, бүтән дөнья кала конкурсларында лауреатлар 1-нче, 2-нче, 3-нче урыннарда алгандар, катнашкандар. Афарин дип әйтергә кирәк һезнең укучыларыгызга ла һәм укытучыларыгызга ла. Артабанда һезгә эшегездә уңышлар теләйбез. Рәхмәт. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп Өфөлә милли музыка коралында уйнаучыларның беренче бөтә кала конкурсы үтте һәм ул Әфәмис Кужин исемендәге Өфө калаһы 9-нчы ханлы балалар сәнгать мәктәбендә үтте. Безнең студияла мәктәптең директоры, Башкортстан аткарган мәдәният хезмәткәре Әхият Гаетбаев булды. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.